Тағы бір мөһим һорау биргәндәр. Ла илаһа иллаллаһның мәгънәһен аңлатыгыз әле. Хадистә әйтелгән бит инде. Кем ла илаһа иллаллаһ дип әйтә, шул яннәткә керә дип бит. Кайбер бер кешеләр хәрфи, буквально шуны аңлай да һәм уйлай. Мана етте, мин бит ла илаһа иллаллаһ дип әйтәм, тагы нимә кирәк? Мин бит мусулман, иншалла яннәткә керәсәкмен. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям шулай әйткән бит дип. Бында, кардәшләр, бер мөһим нәмәне аңлау кирәк. Бер касанда белем бер хадис өстендә генә корылмай. Белем тип дөйüm дә әйтмәйбез, хатта бер мәсьәлә, ниндидер мәсьәлә. Бәләкәй генә мәсьәлә булса ла, ул бер хадистың өстендә корылмай. Уны ян яклап, бөтә яһәттән, бөтә шарттарын тикшереп аңлар кирәк. Ана шул мәсьәләне. Шул вакытта гына һез ала аласыз дөрес җавап. Теге я бул хәлгә, хөкемгә. Мана бер мисал китерәйек. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән бит инде: "Мен ра'a минкум мункаран фальюгайрху бияди." Дип башланып китә. Кемегез насар эш күрә, шуны үзенең кулы менән төзәтһен. Кулы менән төзәтә алмаһа, теле менән дә төзәтә алмаһа, исмаһам йөрәгендә был эште яратмаһын. Нәфрәте булырга тиеш ниндидер насар эшкә. Был иң азында тиелгән бит. Һәм был имандың иң бәләкәй дәрәҗәһе. Әйтәйек, мана мисал. Ошу хадисты берәй яшь кеше укынылаты. Мин әле мана был мисалды әйткәндәй теге уйлап сыгарманым, ундай хәл булды ул. Бер таныш егет менән. Шул хадисты укынылаты бит. Тимәк, мана мәсәлән, мин берәй ердә аракы күрһәм, барып шул аракны ярырга тиешмен. Әгәр кемдер эсеп утыра икән, аракларын тартып алып, теге ташка куша һугып, үзләрен әрләп, мана шулай торга тиешмен. Хадистә шулай дип әйтелгән бит инде. Әгәр без хәрфи мәгънәһен аңлаһак, буквально, тура, шулай эшләргә тиешбез. Шул бер егет алган да инде тугандарының теге филәк менән утырган балынмы шунда нимәһендер түккән. Кыскаһы өйнән кыбып сыгаргандар ул егетте. Мана кайдан килеп сыга шундый теге уйламаган эшләр. Кешеләр бер хадисты күрәләр, уның нескәлектерен, теге ниндидер шартын, ул хадисты эшләп буламы, юкмы? Ана шул хадистә талап ителгән хөкем башкарырлыкмы, юкмы? Шуны уйламай эшләй башлайлар, бит. Мана бында да шул ук осрак әйтелгән бит инде. Кем мен ла илаһа иллаллаһ дип әйтә, кем ла илаһа иллаллаһ дип әйтә, шул яннәткә керәсәк. Ләкин, кардәшләр, был хадисты аңлатыр өчен күп китаптар язылган. Китаптар мәкалә генә түгел. Мана әле Абдул Хаким хәзрәт аста язды. Бик яхшы. Ана шул шарттарын ятлагыз егетләр, кызлар. Шулай ук был төркемгә һалынды ул дин дәресләре дигән китап. Унда ла аңлатылган. Шунда ла укыгыз, укый аласыз, бит. Гарәп телендә кала дигән сүз, мана хадистә әйтелгән. Мен кала, кем әйткән. Ана шул бер генә сүзне, мин әйтмәйм бер хадисте, хатта бер сүзне без әгәр һәр карай башлаһак, ул нисек тәрҗемә ителә икән? Мана шул да кызык. Гарәп телендә кала дигән сүз ул әйтте дип кенә тәрҗемә ителмәй. Уның мәгънәләре күп. Кеше мана нинди генә эш эшләмәһен, бит. Уны без кала дип әйтә алабыз. Мана мәсәлән, акса бирде. Кала бирде дип хатта тәрҗемә ителә. Бер хадистә әйтелгән ул. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Эх, минең мана күп аксам булһа, мин ошлайтып таратыр инем" дип кулдары менән күрһәткән. Теге ян якка таратыр инем. Ана шул хадистә кулланылган aqulu, qala aqulu дигән сүз. Мин ошлайтып әйтер инем дип. Без уны тура тәрҗемә итсәк, әйтер инем дип тәрҗемә ителә. Дөрес тәрҗемә була бит инде. Ян якка берер инем, таратыр инем, садака итеп сыгарыр инем дип бит. Мана шулай, кардәшләр, ул бында без хадисты генә түгел, хатта бер сүзнең мисалын әле әйтәбез. Ләкин теге кешеләрне куркытырга ярамый инде. Һинең әйткәнеңнең бернинди дә мәгънәһе юк. Алла Тәала алдында ул беренче һаналмый дип, юк, без лай куркытмайбыз. Әгәр кеше нисектер ана шул ышана икән, мин бит ла илаһа иллаллаһ дип әйтәм, буны хуплар кирәк, ул кешене кывандырыр кирәк. Мана әлхәмдүлилләһ, һин исмаһым әйтә башланың. Яйлап кына әйдә мәгънәһен дә төплерәк аңла.
тора бара ана шул әйткәнеңә тура эшләр эшлә. Һинең яшәешең ана шул һүҙҙәргә ярашлы булырга тейеш дип. Mana шулай, ҡәрҙәштәр. Был ла илаһа иллаллах дигән шәһәҙәт һүҙҙәре тураһында.